9-нчы яртыга килгәннәр уже, әле һаман утыралар, врачка еще не попались. Анна Морозова Түбән Каманың беренче сырхауханәсенә улы белән килгән. Баланың температурасы 5-нче көн 39-дан түбән төшми ди. Өйгә табиб чакыра алмаганнар. Монда да тиз генә ярдәм алырга өмет юк. Анда бик күп кеше, анда теге якта да бик күп кеше утыра, тулык эскәмияләр. Без бу якта әле анда кабинет язып куелган, ковидка мазок алабыз дип. Менә шунда утырабыз әле. Кайчанга хәтле утырабыз, билгеле түгел. Чиратта утыру бик яхшы түгел инде, нишлисең, чирлеләр күптер. Пациентлар сүзенә караганда терапевтка эләгер өчен 3 сәгать чиратта утырырга кирәк. Әлегә коридорда гына 30лап кеше. Забываешь, за кем очередь. Кем артыннан чират алганыңны да онытасың монда. Кеше күп, кемдер керә, чыга, буталалар. Ускориться как-то было все равно. Мондагы чиратны бераз тизләтәсе иде инде. Кешеләр бит гадәттә иртән килә, шуңа кеше күп озакка сузыла. Очень медленно. Табиблар сүзенә караганда респиратор вирус инфекцияләре йоктыручылар арту сәбәпле шәһәрнең барлык сырхауханәләрендә дә шундый хәл. Эш шартта кадрлар җитми. Кайбер табиблар үзләре дә авырый. Например, в конце той недели у нас обращение составляли. Әйтик, узган атнада сырхауханәнең кызыл зонасына көненә 60-70 кеше килсә, хәзер 120-130га җитте. Табибны өйгә чакыручылар да артты. Шулай ук узган атнада 70-80 кеше булса, бүген көндезге 12гә инде 150 кеше өенә чакырып шалтыраткан. Бу 2 тапкырга күбрәк дигән сүз. Количество обращений составило уже больше 150. Белгечләр фаразлавынча, хәзер авыручылар саны артачак кына. Чиратны киметү өчен Түбән Камада өстәмә кабинетлар ачырга планлаштыралар. Түбән Камадан Рания Абдрахманова, Светлана Звонарева, Алмаз Кашаев, Рушания Сибатова, Рафаэль Рәкыйпов, Яңа Гасыр каналы.